Hayırlı gün, исәнмесез. Бүген Татар информ мәгълүмат матбугат үзәгендә без Татарстан районнары һәм Россия Федерациясе төбәкләренә махсус һәм комплекслы фәнни экспедицияләр турында сөйләшәбез. Безнең кунакларыбыз Олег Хисамов, Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты директорының фән эшләре буенча урынбасары. Шушы ук институтның халык иҗаты бүлеге мөдире Илмир Ямалтдинов һәм шушы ук институтның Tasviri һәм декоратив гамәли сәнгать бүлеге мөдире Рауза Солтанова. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Һәм беренче сорау сезгә булыр, Олег әфәнде, менә бу фәнни экспедицияләрнең гомуми әһәмияте турында әйтеп китегез әле иң элек. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Әһәмияте турында да һәм без бераз гына үзебезнең институтка бер рәвештә әлеге экспедицияләрне үткәрүнең тарихына да бераз гына күз салып китәрбез. Теләсә кайсы халыкның телен, халык аваз иҗатын, сәнгать әсәрләрен, тарихын өйрәнүнең төп ысулы булып, ул кыр тикшеренү эшләре тора. Русча әйткәндә полевое исследование, без инде аны бүгенге көндә экспедициялар дип атыйбыз. Бар тик халык янына чыгып, халык белән аралашканда гына без тел буенча, халык аваз иҗаты буенча чын мәгънәсендә объектив материаллар җыеп алабыз дип әйтергә кирәк бу очракта. Шуңа күрә дә безнең экспедицияларга йөри торган галимнәребез, алар инде чын мәгънәсендә кабинет галимнәре генә түгел, алар чын мәгънәсендә халык белән эшләп, бөртекләп, халык җәүһәрләрен җыеп алып баручы галимнәр дип әйтергә кирәк. Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты 39 елны нигез салынуга ук 39 елның октябрендә аңа нигез салына, 1940 елның җәй аенда ук инде ихтибатлыгыз әле институтның ачылганына 1 елда булмый, инде шушы фәнни экспедицияларны оештыра башлый. Ул вакытта алар әле бүгенге көндә кебек комплекслы экспедициялар булмыйлар. Ул вакытта махсуслашкан экспедициялар үткәрелә, ягъни телчеләр, диалектологлар үзләре аерым чыгып йөриләр, фольклор галимнәре үзләре аерым чыгалар. Күз алдына китерегез, ул вакыттагы экспедицияларны инде шул 40 елларда ук безнең фольклор экспедицияларын Хәмит, атаклы безнең галимебез Хәмит абый Ярми башлап җибәрсә, тел буенча экспедицияларны Латиф Җәләй башлап җибәрә. Институт нигез салынганнан бирле беренче көннән үк инде ул институтта эшләгән була. Ул еллардагы экспедицияларны инде күз алдына китерә аласыз. Бүгенге кебек машиналарда йөрүләр юк, ат арбасына утырып, кунарга мөмкинлекләр, шартлар тудырылмаган, аерым өйләрдә, идәннәрдә йоклап, төрле урыннарда гаять зур авырлыклар кичереп, ләкин шул вакытта бик озакка аларында чыгып киткән торган булганнар инде карлар эргәч төн яз көне чыгып китеп, качагында караңгы күзләрдә генә кайтып керә торган булганнар. Ул елларда җыелган мәгълүматларның әлбәттә кыйммәте бик зур. Ул вакытта әле халык аваз иҗатларын булсын, сәнгать әсәрләре булсын, аларны белгән кешеләр бик күп була дип әйтик инде. Шактый күп була. Гәрчә монысы инде шартлы рәвештә. Мәсәлән, безнең Себер татарлары фольклорын язган Ратлов әйтүенә караганда, Ратлов әйтә, ул 19 гасырның ахырында безнең Себер авылларында өйрәнгән вакытта, аңа шундый фикер әйтәләр. Менә соңрак калгансыз, менә 100 еллык шуны белгән бабайлар бар дип әйтәләр ди. Шунысымак ул елдан ел бу әйберләр кызганычка каршы кими торган әйберләр инде. Шуннан 1940-55 елларда фольклор экспедициялары нәтиҗәсендә нигездә фронталь рәвештә Татарстанның ул вакытта бөтен районнарын карап бетерәләр. Өйрәнеп бетерәләр безнең фольклор галимнәре. Моннан тыш алар чит республикаларга чыгалар, 4 республикада булалар алар. Чувашия, Мордовия, Удмуртия, Марилда һәм 13 өлкәне әйләнеп чыгалар. Киров, Пенза, Рязань, Оренбург, Астрахань, Горький, Ульян һәм Куйбышев өлкәләрендә булып кайталар. 30-дан артык экспедиция үткәрелә. Фольклорны гына әле масатырна, фольклорны гына турында сөйлим. Һәм шуның нәтиҗәсе буларак инде безнең, сез беләсездер, 12 томлык халык аваз иҗаты томнары барлыкка килә шушы экспедициялар нәтиҗәсендә. 40 елларда ук инде сугышка кадәр ук Латиф Җәләй җитәкчелегендә экспедициялар Себергә дә үткәрелә башлый. Ләкин чын мәгънәсендә күпләп дип әйтик инде ул экспедициялар 50 елларда үткәрелә башлый. Шушы Латиф Җәләй экспедиция нәтиҗәләрендә, аның җитәкчелегендә дөресрәге һәм беренче тапкыр төрки халыкларда, беренче тапкыр дип әйтик, монда басым ясарга кирәк, лингвистик, география методлары кулланып өйрәнелә башлыйлар. Ягъни теге яки бу тел күренешләрен картага төшерә башлыйлар бу вакытта. Һәм нәкъ менә шушы елларда татар теленең
татар теле сөйләүчеләрнең атласын төзү өчен материал җыю башлана дип әйтегенде. Бу эшне менә шул нәтиҗәле оештырып җибәргән булса, соңыннан инде бу эшкә катнашып китә безнең хәзерге вакытта инде зур галим булган галимнәребез ул вакытта әле алар аспирантлар яки яңа гына диссертация яклаган яшь галимнәр, Диләрә Патумашевалар, Фәрит Абы-Юсуповлар, Дөрья Рамазанова, Флора Пабаязитова. Безнең институтта аларның шушы замандагы зур үзләреннән дә зуррак магнитофоннар күтәреп, ат арбасына утырып, йөргән фотосурәтләре саклана. Шушыннан шушы әйттереп 85 елларда инде безнең телчеләрнең эш нәтиҗәсе буларак баракка килә татар теленең диалектологик атласы. Әгәр дә сез аны күргәнегез булса, ул 80 еллар ахырында басылып чыга. Ул бик зур күләмдә эшләнгән иде, аның форматы ягыннан дип әйтүем, менә ул 1-2 өстәллек кенә бардыр аның зурлыгы. Без инде моның 14 елда эшләп чыгардык менә шушындый вариантын. Бу монда безнең кергән бөтен татар авыллары һәм һәрбер сөйләшнең шушы теге яки бу үзенчәлеге күренеше шушы атласта бик күренеп тора. Ягъни махсус нокталар куелган, билгеләнгән, анда һәрбер сүзнең, һәрбер авазның теге яки бу авылда ничек әйтелеше шушы картадан карарга була, күрергә була. Бу ничек? Бу китапның беләсез монда русчасы да бар, татарчасы да бар, монда татарча авылларда бар ителгән, аның күренешләре нигездә шушылай эшләнгән, русча эшләнгән. Бу чөнки ни өчен дигәндә бөтен башка төрки телләр белән шөгыльләнүче башка төрки телләрнең галимнәренә дә һәм шул чираттан рус галимнәренә дә аңлайышылсын өчен эшләнелгән. Менә бүгенге көндә дә без нигездә үзебезнең хезмәтләребезне татарча язабыз, ләкин безгә коллегалар ул тел институтларында эшләүче казаклар булсын, казаклар белән җиңелрәк инде, рус теленең тел институтында булсын, менә Новосибирск институтында булсын, безнең хезмәтләрне ике телдә дә эшләүне сорыйлар. Чөнки татар теле үзегенә үз казанында гына кайнарга тиеш түгел, ул башка халыкларга да, башка ниләргә дә, галимнәргә дә аңлашырга тиеш. Шул вакытта гына аның файдасы була. Бу атласның тагын безнең эшләнелде. Юк, әлбәттә, монда татарчасы бар. Юк, алай булса безнең татар телебез нәрсәгә кирәк була. Алай да түгел, безнең татар телебез бит фән теле буларак та үсәргә тиеш. Монсы белән мин килешмим. Әлбәттә ул ике телдә булырга тиеш. Башка халыкларга, Европага булсын, Россиянең башка институтларына таныту өчен без эшләргә тиешбез руста, ләкин үзебезнең телебездә, татар телебездә безнең фән теле буларак үсештә булсын өчен без хезмәтләребезне татар телендә язырга тиешбез. Шуңа күрә дә безнең менә бу диссертацияларыбызны бүгенге көндә татар телендә язма мөмкинлеге безнең телебезнең үсешен чикли дип әйтер идек без. Чөнки тел тулысынча үсү өчен ул төрле юнәлешләрдә үсәргә тиеш. Фән телдә булырга тиеш, матбугат телдә булырга тиеш. Яра, без безгә читтә китеп барабыз. Әйтәсем килгән фикерем иде, бу атласның безнең электрон вариантта интернетта бар. Сез Тадзет безнең инде электрон платформаның презентациясында булдыгыз. Тадзетка кирип, моның электрон вариантында күрергә була. 2009 шулай итеп 20 гасырда һәм 21 гасырның башларында нигездә шушы махсуслаштырылган экспедициялар үткәрелә. Махсуслаштырылган дигән вакытта тагын бер тапкыр әйтәм инде, ул ягъни теге яки бер юнәлеш буенча эшләгән булсалар, ягъни тел буенча диалектологлар, фольклор буенча археографлар, тарихчылар, археологлар үткәргән булса, менә 2009 елдан гамәлгә кирип китә комплекслы экспедициялар. Институт 2009 елдан башлап үткәрә башлый комплекслы экспедициялар. Комплекс экспедицияларның асыл нәрсәдән гыйбарәт, ягъни бер үткәрелгән экспедиция вакытында бу экспедиция составында төрле галимнәр катнаша. Әгәр дә махсус экспедиция вакытында диалектологлар үзләре генә чыккан булсалар экспедициягә, бу экспедиция вакытында инде бер экспедиция составында телче галим дә була, сәнгать белгече дә була, монда инде халык аваз иҗаты буенча белгечләр дә булырга мөмкин, музыка белгече дә булырга мөмкин, телнең дә бит әле диалектологлары бар, топоним өйрәнүче галимнәре бар. Менә шушындый юнәлешләр буенча булса, хәзер инде аларның бөтенесе дә бергә җыелалар. Безнең галимнәр килеп төшәбез теге яки бу авылга. Һәм галимнәребез һәрберсе үзенең специализациясе буенча шушы вакытта җирле халыктан материал туплый башлый. Без инде алдан сөйләшеп куеп эшлибез. Сөйләшкән вакытта килгәнчә белешәбез. Авылда кем
җыр остасы бар. Ул бит һәр авылның үзенең остасы бар. Менә бу әби яки бу бабай әкият сөйләргә бик оста, мысы җырларга бик ярата. Менә бу абзый гомергә кулы оста булды. Бөтен безнең тәрәзә кашагаларын ул ясады, капкаларны ул сурәтләде. Ул менә көймә ясаучы бабайлары да бар дип махсус күрсәтеп, инде һәрберебез шулар буенча таралып, шулар буенча эш алып барабыз. Һәм менә шушы 2009 елдан бирле башта әйтеп китәсем килә, институт тарихында шушылай итеп, институт формалашканнан бирле бөтенесе 220 экспедиция үткәрелгән. 220 экспедиция күз алдына китерегез. Һәм 2009 елдан башлап менә бу комплекслы экспедицияләрнең саны инде 25тән артып китте. Комплекс экспедициялар. Бу комплекс экспедициялар вакытында без бардык Татарстан районнарында Актанышта, Апаста, Мамадыш, Чүпрәле, Күкмара, Арча, Әтнә, Минзәлә белән Мөслим районнарында булдык. Россиянең өлкәләренә килсәк, инде монда Башкортстан, Марий Эл, Удмуртия, Түбән Новгород, Курган, Пермь, Астрахань, Самара, Омск, Томск, Оренбург, Челябе, Новосибирск, Ульян өлкәләрендә булып кайттык. Һәм 2 экспедиция безнең үткәрелде чит илгә. 16 елда безнең экспедиция барды Казакъстанның Сәмәй районына, Сәмәй районындагы татар авылларына булып кайттык. Һәм 13 елның ахырында Ирандагы татарларга да барып кайту бәхете тиде дип әйтик. Менә сезнең алдыгызда булган бу хезмәтләрне күрсәтеп китәсем килә. Һәрбер экспедицияның нәтиҗәсе билгеле инде. Ул галимнәрнең монографияларына булсын, безнең коллектив монографияларга булсынмы, иң беренче чиратта алар шушы һәрберсе үзенең хезмәтендә чагылыш таптыра. Ләкин без чыккаштан да бөтен экспедицияларында эзләре юкка чыкмасын өчен һәм экспедицияның нәтиҗәләрен кире шушы яктагы теге яки бу якта яшәүче халыкка кире кайтарып бирү максатында менә үзегезнең байлыгыгыз, үзегезнең телегезнең байлыгы, сез аны белергә тиешсез, балаларыгызга җиткерегез, оныкларыгызга җиткерегез дигән максаттан чыгып, без менә шушындый серия башлап җибәрдек. Ул милли мәдәни мирасыбыз дигән серия һәм фәнни экспедициялар хәзинәсеннән дигән серия дөресрәге. Һәрбер барган төбәк буенча без менә шушындый китаплар чыгарып киләбез. Бу китапларында безнең саны менә шушы инде без барган экспедициялар санына якынлашып килә, 20гә якын китап чыкты бүгенге көндә. Тагын икесе әле чыгу алында тора. Менә монда сез күрәсез Омск өлкәсенә үткәрелгән экспедиция, бу безнең 14 елны үткәрелгән экспедиция. Монда шулай ук экспедиция материаллары гына түгел, монда безнең алдагы елларда үткәрелгән экспедиция материаллары да чагылыш таба. Алдагы елларда шул ук Хәмит Ярмиләрнең инде халык авыз җитенә керми калган Латиф Җәлиләрнең материаллары, ниндидер ул вакыттагы мәсәлән 69 ел экспедиция материаллары халык саны буенча мәктәпләр, мәдрәсәләр турындагы мәгълүматлар бирелгән, кертелгән. Монда җырларның ул вакыттагы язып алынган җырлар һәм хәзерге вакытта язып җырланган ноталар белән биреп барырга тырышабыз. Авылның тарихына багышланган тел үзенчәлекләре менә эчендә шушындый төсле кушымтасы бар. Шушы авыл кешеләренең ясаган хезмәт җимешләре, менә сез төрле шигүле әйберләр күрәсез менә монда. Зыяратларны менә Омск өлкәсендәге бик кызыклы күренеш, шундый аларда зыярат өлкәсендә кайбер авылларда бар, бөтен авылларда түгел, кайбер авылларда сакланып калган. Кабер өстенә чардуган урынына куялар бура. Бура һәм өстенә куялар менә шушындый бер багананы бастырып куялар. Һәм кем астында кем күмелүгә карап, аның өстендә яки була ярамай гына ират күмелсә. Әгәр дә хатын-кыз күмелгән булса, ярамай һәм тарак куелырга мөмкин. Ярамайдан башка да тарак булырга мөмкин. Шушындый гаятьләр бар, бик кызык күренешләр. Менә монда шушы яки бу авыл һөнәр осталары ясаган, менә монда сез күрәсез төрле кисмәкләр, көймәләр, урындыклар, менә тәрәзә кашагалары, капкалар, капка бизәкләре. Булар барсы да менә безнең әле монда безнең белгечләребез күрсәтерләр. Сибир йортларының ниләре, күренешләре. Булар барсы да сакланып кала һәм без буларны яңадан аларның үзләренә барып кире тапшырабыз, үзләрендә саклансын өчен. Менә бу 2013-14 елга хәтле әле нигездә экспедицияларның барышында институт үзенең көче белән оештырырга тырышса, 2014 елдан экспедицияларны оештыру бераз гына җиңеләеп китте, чөнки без үзебезнең экспедицияларны үткәрә башладык. Татар халкының милли үз тәңгәллеген саклау дәүләт программасы кысаларында.
Әлбәттә, бу безнең мөмкинлекләребезне шактый киңәйтә, географияны киңәйтергә мөмкинлек бирә. Мәсәлән, без 17 ел эчендә без үткәрдек 5 экспедиция. Әле ул башка елларны 5 бу комплекс экспедиция турында сүз бара. 5 комплекс экспедиция һәм 3 махсус экспедиция үткәрелде. 17 елда безнең димәк төркемнәребез эшләде Татарстанның Мөслим һәм Минзәлә районнарында. Аннан соң без бардык Башкортстанның Стәрлебаш районына, Новосибирск өлкәсенең Калван һәм Каргат районнарына бардык. Һәм Ульян өлкәсенең ничә районы булды анда безнең? 6мы? Ульян өлкәсенең 3 районында булып кайттык экспедициядә. Моннан тыш безнең махсуслаштырылган 3 экспедиция булды. Ул Юеш Коры Көрнәле Әлки районының авылына һәм Киров өлкәсе Нократ авылына һәм Мөслим Минзәләнең кабер ташларын өйрәнү зиратларына махсус экспедиция үткәрелде. Әйтеп алданрак булса дип китим, безнең институтта эшләнелә кабер ташларының электрон каталогы. Без шушы каталогка материал туплау өчен дә шушы әлеге экспедицияларга йөрибез дип әйтәсем килә. Менә нигездә безнең инде сөйли башласам, мин бөтен вакытны алып торган үземнең коллегаларга да сөйләргә кирәк. Хәзер менә фольклор экспедициялар турында, аларның ничкәлекләре турында җентекләбрәк Илмир Илдарович сөйләр, ә сәнгать экспедициялар турында Раузариф хатынна беренче сүз әйтеп китер. Һәм инде бу экспедицияләрдә ачыкланган проблемалар турында да ишетәсе килә безнең. Рәхим итегез. Илмир әфәнде. Әлбәттә, сорау бирсәгез, башта сорау. Сорауны Әйе. Bu ilk katalizatörün tekşirdiler. Yanlışmasam ki yönelif üzerine deyip aldılar. Siz paralel işte başka bir işini iki işlemiyor mu? Yok. İlk havada koordinasyon var mı? Niye etik bu gibi iki kişiler iki iş başlıyor? Bu işten baştan İsrail'e tamam rayonuna ekspedisyon işte o himamadı. Çünkü anda Tatar içtimai uyuşmalarına hem başka ufak tefkiler. Üçüncüden tamam diye bir parti mi var? Buna diyip ettiler. Buna şiddelik malumlarında tilşiler vaktiyle bizim bir halk sanalojide mesela 2020 yıl jite Başkısında zamanı tağın şunda şovkun bulaşa tağın Tatarların başka tip özaşaklar buna şunda bir problemler var. Buna şunda tilinin nişkele bir yanı birleştirdiği maşallah mühimma. Бик яхшы сораулар, рәхмәт Рәшит әфәнде. Берсеннән-бер сәбәтле сораулар. Беренчедән, безнең татар халкын үзегез беләсез, бик зур ерак җирләргә таралган. Без бик күп чәчелгәнбез. Безнең әле бүгенге көндә билгеле авылларыбыздан тыш күп авыллар биткән. Һәм менә бу кызганычка каршы бүгенге көндә гарәп язуын аңлый торган һәм кабер ташлары буенча чын мәгънәсендә нәтиҗә чыгарлык галимнәребез күп түгел. Алар тарихчыларда да күп була алмый, алар бездә дә күп була алмый. Шуңа күрә әйтәсем килә, монда тарихчыларга да эш җитәрлек, безгә дә эш җитәрлек. Алар һәрберсе үз күзлегеннән карап өйрәнәләр. Мәсәлән, рус теленең милли корпусы бар. Бездәкеләр дә бәкедә бар ул. Менә шушы милли корпусны эшләр өчен генә дә рус теле белән шөгыльләнә торган ничә институт бар? Ничә институт бар? Алар уннан артык. Алар бөтенесе шушы корпусны эшләүдә катнаштылар. Монда әгәр дә сез ике институт кына күчегенә дә әле бу кабер ташы зияратларын өйрәнеп бетәргә җитә дип уйласагыз, бик ник ялгышасыз. Анда җитеп булмый. Аларның беренчедән кабер ташларын өйрәнүнең аның сезоны бик кыска. Кыш көне карга батып кирип булмый. Җәй көне анда уже бик нык үлән үскәннән соң тагын кирип карап булмый. Аның сезоны гатта үлән үскәнче яз майдан башлап, нигә хәтле үләннәр бик зур үсеп киткәнче хәтле где-то бер ай тирәсе. Шуңа күрә монда әлбәттә бөтен галимнәргә дә эштәрлек һәм ул өйрәнергә тиеш мөмкин хәтле. Монда әле мин әйтерим тагын ярдәм сорар идек. Бу әйберне аңлый белгән җирле тарихчылар ярдәм итсәләр, бу тагын да яхшы булыр иде дип әйтәсем килә. Монсы бер. Мин сорауларның икенче сорау нинди иде? Стерле тамакка керү турында менә Илмир Илдарович әйтеп китер, чынлыкта авырулмады. Дөресен мин алгара китеп әйтеп китәм, авырулмады, чөнки безнең инде сөйләшкән вакытта, барган вакытта да шушы Стерле тамак администрациясе белән кешеләр белән сөйләшеп бардык. Алар баштык безгә теләктәшлек белдерделәр. Ул Татар районы, шуңа күрә монда авырлык булды дип әйтәсем килми. Ну менә бераз гына Илмир Илдарович үзе сөйләп китәр тагын ул турыда. Ул Стерле башка Стерле тамакка экспедицияның җитәкчесе булды былтыр. Üçüncü сорау. Менә бу беләсезме нәрсә? Ул
Ничек дип әйтим микән? Менә билгеле бер телне өйрәнгән вакытта, әйдәгез моннанрак башлыйм әле башта ул чагында. Шын мәгънәсендә татар теле ул бит әдәби тел генә түгел. Әдәби тел ул гомум халык татар теленең бер өлеше генә. Устартылган, әлбәттә, шомартылган, галимнәр, язучылар тарафыннан эшкәртелгән һәм бөтен диалект вәкилләре өчен дә мәҗбүр булган өлеше. Без аның белән файдаланырга тиешбез, без аны кулланырга тиешбез, ләкин безнең әти бабаларыбыз, ерак бабаларыбыз сөйләшкән, үзебезнең, без һәрберебез дә кайсыдыр бер авылдан, кайсыдыр бер яктан килеп чыкканбыз һәм ул телебезне онытырга безнең беркем дә хак бирмәгән. Без аны өйрәнергә тиешбез. Икенче мәсьәләгә ничек якын киләсең? Әгәр дә без диалектларны сөйләшкән вакытта, баштагы мәлне диалектларны өйрәнгән вакытта кирәк иде тупларга һәрбер диалектның үзенчәлекләрен аерым-аерым туплау кирәк иде. Ә менә бүгенге көндә без икенче мәсьәләгә килеп, материал җыелды, материал бар. Бүгенге көндә без хәзер гомуми анализ ясап, гомуми яктан тикшереп чыгып, татар теленең менә бу бөтен диалектларын да уртаклаштырган элементларны күрсәтергә күбрәк басым ясыйбыз. Ни өчен бу диалектлар татар теленең диалектлары булып санала? Безне нәрсә берләштереп тора? Һәрбер телнең диалектларны берләштерә торган бар төш элемент, ядро элементы дип әйтәләр, һәм периферия элементлар. Әгәр дә төш элементлары татар теле диалектларының бөтен өстендә дә очрый икән, ул мәҗбүри. Ул димәк татар теле составына керә. Ә периферия элементлары алар вагайберләр. Синең авылда ипи дип әйтәләр, монда әпәй дип әйтәләр, бу вагайбер монсы. Ә менә төп элементларның грамматик үзенчәлекләрен саклауы, а авазының мәсәлән иренләшкән булулары, ж авазы кулланыла. Менә булар төп әйберләр, булар безне бер халык итеп берләштерә торган элементлар. Һәм без менә шушыңа басым ясарга тырышабыз бүгенге көндә. Теге көннәрдә кирәк иде аерым-аерым җыю һәм аларның аерым үзенчәлекләрен кирәк иде. Ә бүгенге көндә материал тупланганнан соң менә без хәрнәк менә ареал планда өйрәнеп, ареал планда нәкъ менә шушы диалектларның, сөйләшләрнең барсының да безнең татар теле икәнлеген, аларның барсында татар теленә кергәнлеген исбатлау белән шөгыльләнәбез. Һәм менә шу иң кирәк эшләрнең шул дип саныйм мин. Рәшит әфәнде, әйдәгез. Кайсы бер эшләрне эшләгән вакытта берләшергә тырышабыз? Юк, кабатламыйбыз без. Нишләп бер кабер ташын ике кеше барып, без инде тарихчылар тикшергәннән соң аларның шул гайберне кире барып тикшерү турында сүз бармый. Минем әйтәсем килде бит, бөтенебезгә дә эштәрлек, һәрберебезгә дә аерым-аерым кабер ташы карасак та җитәрлек дип әйтәсем килде. Ә инде эшләгән вакытта җыеп кайткан материалны әлбәттә без үзебезнең фәнни эшебездә файдалана алабыз. Без үзебезнекен бирәбез аларга, алар безнекен бирәләр. Һәм без бит эшлибез электрон каталогны. Электрон каталогтан да бөтен кабер ташларда урнашырга тиеш. Без инде аны кеше төшергәнне яншы биргә түгел, алар белән сөйләшеп урнаштыру ягында торабыз. Һәрбер белгечләрнең үз күзлегеннән тикшерә. Тарихчаның үз күзлегеннән тикшерә. Тарих ягыннан, тарихи ягыннан, тел ягыннан белгечләр тикшерә. Сәнгать белгечләре мәсәлән формасын һәм композициянең андагы бизәкләрне, аның мәгънәсен, символикасын һәрбер белгечкә монда төрле аспектта карарга мөмкинлек бар. Шуңа күрә дә улай ишекләргә ярамый. Булган материалларны бергәләп яңадан эшкәртү һәм тагын ниндидер уртак, ниндидер фәнни хезмәтләргә чыгансы икенче мәсьәлә. Рәхмәт. Әйдәгез без яңадан әйләнеп кайтыйк әле. Менә бу фәнни экспедицияләр вакытында нинди проблемалар ачыклана. Чөнки аларның сүзләре бик күп, Рәшит әфәнде. Һәм без бер мәсьәләдә генә хәзер утырсак, безнең вакыт бетәчәк. Ә анда проблемалар бихисап, чөнки без конференция алдыннан бераз сөйләшеп алган идек. Рәхим итегез, Илмир әфәнде. Айшыннан да әлеге шатыш әйтеп кетті. Фольклор экспедициялары институтының ұйышқан күнінен башлап, 1939 жылына белгілі болғанша институт ұйыша, һәм шулық жылына алға табан 3 экспедиция планлаштыра, һәм 40 жылының жайында Ратлов үзләреннән Сибир якларына, һәм инде Татарстан районнарына 2 экспедиция ұйыша, 41 елдан алып 45 елга кадәр бер кадәр билгеле булган сәбәпләр аркасында сугышка бәйле рәвештә экспедициялар туктап тора. Әмма ләкин шулай булуына карамастан 40-45 55 елларда Татарстанның барлык районнары диярлек халык иҗаты
материаллар жүйе буенча эш башкарыла һәм инде соңрак 60-56 жылдан алып 70 елларга кадәр Россиянең төрле регионнарына татарлар яшәгән компактлы рәвештә яшәгән регионнарына экспедициялар оештырыла һәм бик бай, бик әйтеп киткәнчә Олег Жатович атаклы галим, татар фольклористика тарихында беренче фән докторы Хәмит Ярми тырышлыгы белән шундый экспедициялар оештырылып, зур фонд туплана һәм инде әлеге материалларның алар барысы да безнең мирасханәдә саклана һәм инде шул материалларның бер өлеше татар халык иҗаты күп томлыгының 12 томлыгында бер өлеше дөнья басылып чыга. Әлеге комплекслы экспедицияларга килгәндә менә монда сораулар да булды. Шын мәгънәсендә шушы комплекслы экспедицияларның бер яктан караганда уңай яклары да бар, икенче яктан караганда кыенрак яклары да бар. Чөнки һәрбер юнәлешне өйрәнү өчен һәр галим үз методлары, үз принциплары белән якын килә, тикшерә. Шуңа күрә инде уңай якларына килгәндә, комплексны тикшергәндә кайбер объектлар дип әйтик, кайбер монда кабер ташларына килгәндә, монда инде әйтеп киттеләр. Алар инде төрле яклап фәнни нигездә өйрәнәләр һәм инде әле аерым эштәлеген генә тикшерү буенча экспедиция үткәрелә икән, әле кайчан яңадан әйләнеп кайту булыр? Ул таш сакланып калырмы? Чөнки әле ул ташларның сакланып калу, саклану куркынычлары да бар, чөнки алар елдан-ел мүкләнәләр, җиргә баталар, югалалар, аларны инде табу очраклары да елдан-ел кыенлаша бара. Айрым алганда инде менә соңгы ел комплекслы экспедицияларга килгәндә, мин инде сорауларга бәйле рәвештә әйтә барырмын. Чыннан да узган елны Башкортстанның Стәрлебаш районына беренче мәртәбән институт тарафыннан официаль комплекслы экспедиция оештырылды. Монда инде шуны да әйтергә кирәк, экспедицияларга biz инде вакыты җитте, чыктык та киттек түгел, ул экспедицияларга алдан ук әзерләнү бара. Без инде хатлар аша, айрым сөйләшүләр аша администрация белән, җирле оешмалар белән, иҗтимагый оешмалар белән алдан ук сөйләшеп, алдан инде кайбер очракларда алдан барып конференция, пресс-конференциялар үткәреп, сөйләшеп, үзебезнең максатларны аңлатып, шундый юнәлештә эшләр алып барабыз. Һәм инде аларның инде уңай яклары да бар. Менә инде соңгы елны шулай шушы Стәрлебаш районын алганда, ни өчен Стәрлебаш? Чөнки инде ул Стәрлебаш районы үзенә күрә культура үзәге булып тора татарларның. Бурын-бурыннан ук аның инде атаклы мәдрәсәләре билгеле була. Ул инде мәдрәсәләр Россия империясында гына түгел, гомумән ерак һәм якын чит илләрдә дә танылган була. Ул инде үзенә күрә бер зур комплексны тәшкил иткән, әллә ничә бинадан торган шундый комплекс формасында шундый мәдрәсәләр, ул инде бик бай тарихлы алар. Анда инде чыннан да менә мин фольклор ягына тукталып әйтсәм, гомумән шулай узган елны Ульяновск өлкәсенә комплексный экспедиция оештырылды. Алдагы елларны менә инде монда китаплары да дөнья күрделәр, Самара, Оренбург һәм башка өлкәләр. Менә инде бу өлкәләрне караганда монда нәрсә әйтергә кирәк? Татар халкының үзенчәлекле культурасы ул инде төрле юллар белән үсеш алган. Монда инде халыкның тормышына, аның культурасына вакыт яисә инде яшәү шартларының тәэсиренә карамастан, халык үзенең тарихын, үзенең гореф-гадәтләрен, үзенең иҗатын сакларга, өйрәнергә, аны буыннан буынга тапшырып барырга тырыша. Монда инде шушы экспедициялар нәтиҗәсе буларак шунда әйтергә кирәк, төрле Татарстаннан читтә яшәгән төрле регионнарда татар халкының милли үзаңы бар һәм ул көчле, халык үзе татар телендә аралаша. Монда инде айрым басым ясап шуны әйтергә кирәк, урта һәм өлкән буын иркен аралаша.
яшь буынны, киләчәк буынны үзләренең милли гореф гадәтләре, традициялары нигезендә тәрбияләргә тырыша. Әмма ләкин монысы инде Татарстанда гына түгел, гомумән Россиягә дә бәйле. Шушы укыту һәм тәрбия процессында милли мәгарифнең бетә баруы шулай телгә дә тәэсир итә, ул аның кулланыш даирәсе кими. Чөнки менә авылларда шундый тенденция бар, мәктәп яшендәге укучылар инде бер-берсе белән үзләренең туган телендә сирәк аралаша һәм инде бу телнең югалу куркынычына да китерә. Шулай ук телнең генә түгел, гомумән милли мәдәни мирасыбызның шул ук исәптән халык иҗаты үрнәкләренең дә шундый куркыныч астына китерә. Монда шуны да әйтергә кирәк, менә соңгы елларда инде билгеле булганча менә бу техник прогресс шартларында борынгы менә шушы милли традициялар халык иҗаты үрнәкләреннән бигрәк тә эпик әсәрләрдән һәм инде йола поэзиясе үрнәкләре инде сирәгрәк очрый, шундый тенденция күзәтелә халык күңелендә. Ул инде югала бара. Әмма ләкин ул инде төрле төбәкләрдә төрлечә дип әйтергә дә кирәк монда, чөнки кайбер өлкәләрдә инде соңгы елларда безгә инде эпик әсәрләр язып алырга насыйп булды һәм инде алар безнең шушы милли мәдәни мирасыбыз китапларында үзләренең урыннарын алдылар. Анда инде халык иҗаты үрнәкләренең төрле жанрларына караган халык иҗаты үрнәкләре белән дә таныша аласыз. Мәкаләләр белән һәм инде үрнәкләр белән. Siz bildiğinde bunu faydalı değil. Hazır avul tarihinin yazı kişi neşr bildi, avul tarihinin yazı bilen. Ettik mi tuğan avulun tarihi tuğunda yazı kavulasa, Müslüm bayımın milletine kavula. Sıranda burgansız burayı. Mesela min koysın da kimden koysa defterde bizim avulga kavuluşlu məlumatlar bağlığında alam. Sizin tekrar bağlı. Avul tarihinin yazı şarkı bir hazır. Ettik yılda ettiğim şahide karşıma avula tarihin şahide. O da payda bağlıqmış. Anda kimler kişilerine belki manda iki türlü iş mektebi olup gitkenlerdi. Ama mesela biz avuluna kavuluşlu yazıp algan ekiyat örneklerini tuttuğu avul tarihin koyup öze başlayan belki sizden başlayacaktır. Bu bir. İkinciden, buna kompleksli şeyler iştiramız ediniz eybi. Belki sizge de kompleksli bekkende üzeriz institusyasındağına tuğul. İnsılap idi, İnstitut'da bir işler alıp, Dağıstan'da bir işler alıp, şu humanitar fenler yönelişinde işletilen institutların da icabı bitip kompleksli ekspedisiyalar uyuşturulgadır. Мен айтып кетейін бірінші бұл сұрауларға, мына соңғы сұрауға комплекс экспедициялар деген уақытта. Білесіз, мына әрбір институттың өзінің планышы бар. Әрбір институттың өзінің мақсаты бар. Һәм алар безнекеләр белән, безнең институтның эше белән тарих институтының юнәлеше бер вакытта туры килмәскә мөмкиннәр. Безнең куелган бу елларны эшләргә, оештырырга, мәсәлән, Себерне өйрәнергә, аларның булган булырга мөмкин, башка өлкә булырга мөмкин. Шуңа күрә монда бу аннан тарихчыларның һәм телчеләрнең эшләү методлары шактый төрле дип әйтик инде, башка төрлерәк дип әйтик. Телчегә кирәк, мәсәлән, әгәр дә чынлап эшләсәң, бер информант белән 8-10 сәгать утырырга кирәк була. Тарихчыларга нигездә авыллардан җыярга мөмкин бар тик легендалар гына авыл тарихына калган әйберләр. Һәм аларның төп эшләре или ул археологик җирне казу, икенче яки ул архивтагы материалларны өйрәнү нигездә. Авыл халкыннан сөйләп авыл тарихына кагылышлы мәгълүматларны кызганыча каршы мин үзем топонимия белән шөгыльләнәм һәм топонимиягә кагылган мәгълүматларны җыям, шул очраттан авыл тарихына кагылышлы мәгълүматларны да җыям. Аларны әлбәттә җыябыз, туплыйбыз, ләкин алардан бик күп әйбер алып була дип әйтеп булмый. Әгәр дә чынлап та ул якта эшләүче чын мәгънәсендә үзенең авылының тарихы белән кызыксынган, авылның тарихының материалларын җыеп туплап барган кешеләр булмаса. Аллаһка шөкер, андый кешеләр әле очрый. Шуңа күрә монда бөтен әйберендә бер Казанга инде бутауның шулай ук кирәге юктыр дип уйлыйм мин бу чиракта. Беренче сорауыгыз нәрсә булды? Нәрседән башлап. Әлбәттә. Әлбәттә, иң башта үзеңнең авылыңа кагылышлы мәгълүматны җыюны мин башта әйтер идем, үзегезнең чынлап та безнең институтка, институтның телефоны бар, без инде сайтына керә аласыз, мөрәҗәгать итәргә була, сезнең менә шушы безнең районның шушы авылына кагылышлы
мәгълүматлар юкмы дип сорарга мөмкин. Әлбәттә без ул мәгълүматларны сезгә бирәчәкбез. Шул вакытта икенче адым бар. Менә быел безнең Коры Көрнәле авылына, Әлки районына без әйттем бит сезгә зират буенча карарга киттеләр, экспедиция үткәрелде. Бу нәрсә белән үткәрелде? Җирле халыкның мөрәҗәгате белән үткәрелде. Алар әйттеләр, безнең менә зиратыбызда борынгы ташлар бар, килеп карый алмассыз микән, өйрәнә алмассыз микән, аларны укып бирмәссез микән безгә дигән мөрәҗәгать белән чыкканнан соң, безнең галимнәребез барып, шушы ташны өйрәнеп, аның турында кем күмелгәнлеген тулы мәгълүматны аларга биреп калдырдылар. Ягъни алай дип безне дә чакырырга була. Без бик рәхәтләнеп, бик теләп килер идек андый вакытларда. Әгәр дә теге яки бу авылда шундый борынгы ташлар булса, biz бик рәхәтләнеп килеп ул әйберләрне өйрәнергә әзербез. Һәм шул ук вакытта хәвәсчән дип әйтик инде, тарихчылар авылның тарихына язучылар, мөрәҗәгать итүче кешеләр булса, алар шулай ук безнең институтның мөрәҗәгать итә алалар. Әгәр дә безнең мирасхананың архивында нинди булса материал саклана икән, без бик теләп аларга ул әйберне ярдәмне күрсәтергә ризабыз, әлбәттә. Рәхмәт. Һәм инде сорау Рауза ханымга, сезнең бүлек оештырган экспедицияләр турында да ишетәсе килә. Шуннан соң инде журналистларга сүз бирербез. Мөмкин булса, менә кнопкага басып сөйлә. Рәхмәт, Рауза. Бик кирәкле һәм вакытлы сөйләшү дип уйлыйм мин. Дөресен әйткәндә, менә бу соңгы безнең 10 елда үткәргән экспедициялар ул чынлап торып та зур масштаблы һәм киң кылачлы мондай экспедициялар алды булганы дөрестән дә юк иде. Сез дөрес сорау бирәсез, миңа калса безнең киләчәктә шул юлга барырбыз дип уйлыйм. Чөнки бу комплекслы экспедициялар безнең институт тарафыннан инде алып барылуы ул зур тарихи мәгънәгә ия. Чөнки Россия күләмендә ул элек-электән үк бу экспедициялар тарихында булган. Быел Россия Фәннәр академиясе 250 еллыгын билгеләп үтәчәк шушы фәнни экспедицияларның. Һәм бу экспедиция составында бөтен Россия күләмендә төрле халыкларның тарихын, яшәү рәвешен, сәнгатен, һөнәрләрен, сөйләм телен һәм башкаларын өйрәнү шулай ук комплекслы итеп киң кылачлы алына торган булган. Һәм аның составында һәр вакытта да әле бу тел, тарих белгечләрен генә түгел, рәссамнарны да алып бара торган булганнар. Шуңа күрә дә без бүгенге көндә татар халкының мәсәлән урта гасыр чорында яшәгән рәвешен, нинди кием салымнар булган, нинди сәнгать булган, нинди һөнәрләр булуын шул рәссамнарга карап кына белә алабыз. Иң беренче әйтер идем, татар халкын элек-электән гомумән кызыксындырып килгән Европа иң башта Герберштейн, Алиариларның хезмәтләрен алсак та, һәм инде безнең Риттихлар дип әйтер идем, ул инде борынгыдан килә. Европадан шулай Карл Гун безнең латыш рәссамы монда килгән. Алар билгеле максатлары булган төрлечә һәм инде безне алар ни өчен безнең белән кызыксынганнар? Чөнки без башкалардан аерылып торганбыз. Бөтен яшәү рәвешебез белән. Аның йорт эше дисезме, тышы дисезме, кием салымымы, ашавы һәм башкалар бөтенесе аерылып торган. Шуңа күрә дә кызыксынып безне тирәнтен өйрәнгәннәр, аның шундый бай тарихы, фәнни бай тарихы бар һәм ул фәнни нигезгә корылган элек-электән үк. Без менә шуңа нигезләнеп эшлибез, шул традицияләрен дәвам итәргә тырышабыз билгеле. Әйткәнемчә, безнең менә төбәкне тирәнтен өйрәнүчеләр ул рәссамнар булган. Корнеев безнең өлкә буенча, аның гравюралары, безнең татар Казан губернасында яшәгән татарларның, керәшеннәрнең һәм башка Чуаш, Мордва, башка халыкларның да шулай ук яшәү рәвешен өйрәнгәннәр, чагыштырып өйрәнгәннәр. Шул максаттан Карл Гун безнең Алабуга төбәгенә килеп өйрәнгән. Әйтергә кирәк, аны безнең шәһәр башлыгы Стахиев чакырган булган ул вакытта. Без менә шуларга карап керәшеннәрнең яшәү рәвешен, костюмнарын белә алабыз. Хәзер инде алар билгеле үзгәреп килә. 20нче гасырда шулай ук
безнең сәнгатебезне, гомумән һөнәрчелекне совет чорында шулай ук дәвам итүчеләр ул безнең танылган сәнгать белгечләре Дульский һәм Корнилов әйтергә кирәк, аларның инде бик күп санлы, сез беләсез, санлы китапларын беләсез. Беренче мәртәбә Казан татарларының сәнгате турында 25 елда Дульский китабын бастырып чыгара. Шулай ук безнең рәссамнарыбыздан Петр Спиранский үзлегеннән өйрәнеп татар орнаменты турында 48 елда аның тагын икенче басмасы чыга, бизәкләрен шулай ук бастырып чыгара. Любовь Львовна Спиранская театрда эшләгән рәссамнарыбыз менә шундый зур өлеш керттеләр. Алар белән бер рәттән мин Бакый ага Урманчыны да әйтер идем. Ул шулай ук төрле төбәкләргә чыгып өйрәнгән һәм шундый матур безнең аның шедеврлары бүгенге көндә музейларда саклана. Бүген инде әйтергә кирәк, 70нче елларда совет чорында шулай ук танылган сәнгать белгече безнең институтның сәнгать бүлегенә нигез салучы Фуат Абый Валиев татарларның яшәгән төбәкләргә, Астраханьга чыга, Касым шәһәрләренә бара. Инде Казан арты буенча ул бик күп кенә материаллар туплап алып кайта һәм ул шул экспедиция материалларын шулай ук татар орнаменты дигән инде бүгенге көндә раритет санала ул китап. Шулай ук китап бастыра. Аның тупланмалары бүгенге көндә безнең Татарстан санлы сәнгать музееның һәм милли музейның тупланмаларының фондының төп өлешен билгеләп торалар. Инде 70нче ел азакларында сәнгать белгече Разалина Шагиева шулай авылларга чыгып беренче мәртәбә совет чорында әйтергә кирәк, бу кыю адым була, шамайларны җыеп алып кайта һәм бүгенге көндә менә инде шуларга нигезләнеп безнең Рөстәм Шамсутов шулай ук диссертация язды. Безнең бу үзлексез бармас дип әйтеп, ул үзлекле рәвештә балган һәр вакытта да безнең институт тарафыннан өйрәнү. Чөнки сәнгать бүлеге фольклор секторы кысаларында эшләгән һәм инде анда эшләгән хезмәткәрләр һәр вакытта да тарихчылар белән бергә чыга торган булганнар. Миңа калса, сез бик урынлы сорау куйдыгыз. Безнең сәнгать белгечләре һәр вакытта да тарихчылар белән, археологлар белән чыга торган булганнар. Дина Каримовна Валиева, шулай ук Гүзәл Сулейманова да без инде экспедицияга чыгар алдыннан үзебез сәнгать белән һәр вакытта да иң беренче чиратта һәр төбәкнең тарихын өйрәнәбез, тарихчылар белән киңәшләшәбез, археологлар бүгенге көндә нинди эзләрләр алып бара. Ансыз аның бүгенге яңадан өйрәнү мөмкин түгел, билгеле. Инде бергәләп чыксаң, аны комплекслы бер китап итеп бастырып чыгарганда, билгеле, сез әйткән урынлы. Чөнки аның тарихын да бирергә кирәк, бергәле бер өлешен генә күрсәтү дә бик мөһим. Чөнки һәрбер белгеч үзенең күзлегеннән чыгып, аның принципларына нигезләнеп үзенчә күрсәтә. Ансы аерым китап булып чыксын, төрледән төрле булырга тиеш дип уйлыйм мин фәнни хезмәтләр. Безнең борчыган бик күп мәсьәләләр дә бар, билгеле. Чөнки ел сайын экспедицияларга чыгабыз, яшьләр белән чыгарга тырышабыз, студентларны җәлеп итәбез, аспирантларны, чөнки яшь буын безнең галимнәрне тәрбияләү бик мөһим. Чөнки безнең уйгару йортларында махсус бу өлкәдә эшләү инде билгеле, безнең Казан федераль университетында музеология бүлеге бар. Инде элек булган фольклор экспедициялары белән бергә чыгу һәм музей экспедициялары үткәрү хәзер сирәкләеп килә. Ул сер түгел. Без шуңа күрә дә без сәнгать бүлеге этнография өлкәсенә дә керергә мәҗбүрбез. Шул ук проблемаларны без күтәрергә мәҗбүрбез. Инде халыкара конференцияларыбызда да, симпозиумнарда да, рәссамнар белән берлектә дә эшлибез. Быел техникумы, безнең техникум народных промыслов дигән шундый техникум бар. Аллага шөкер, менә алар инде тернәкләнеп киләләр. 10 ел эчендә зур адым ясадылар. Уңышлары бик зур. Әле проблемалар бик күп. Чөнки авылларда хәзер элеккеге
60-70 кәсіп булган. Быел менә Мөслим районында без булдык. Бер авылдан апа 63 безгә списокны күрсәтте. Аның исемлеген төзегән. Ул нинди шөгыль булган, аның белән кемнәр шөгыльләнгән. Бик кызык күренеш булды ул. Инде Варашбаш авылында Тәскира апа Низамова безнең авылда ди һәрбер бөтен авыл халкы тукый иде ди. Хәзер инде туку станоклары безнең бик сирәк күренеш. Менә безнең алда зур проблема торак, симпозиум үткәргә уйлыйбыз туку сәнгате буенча. Туку станогын таба алмыйбыз. Менә студентларга күрсәтеп, яшьләргә ничә итеп эшләү рәвешен күрсәтергә уйлыйбыз. Әмма әле безнең милли музейда да аның рус варианты гына яки чуаш варианты. Үзебезнең татар станогын хәзер менә бертөкләп безнең Фирсина апа Сафина язган китап буенча хәзер торгызырга кирәк. Менә шундый зур проблема бар, чөнки бүгенге көндә без мөхитебезне матурлыйбыз, үзебезчә күрсәтергә телибез икән, без үзеннән-үзе шушы традицияларга нигезләнергә тиеш булабыз. Билгеле, гасыр башында яки элек инде 17-18 гасырда кигән, менә Карл Гун ясап калдырган, монда муллага ничек киенгән, мулла хатыны абыстай ничек киенгән, гади халык, балалар ничек киенгән, шушы рәсемнәр буенча без менә күз алдына китерә алабыз. Инде бүгенге яшьләр безнең дингә юл баскан кызлар, егетләр икенче традицияларга мөкиппән китеп киемне кияләр. Һәм шул ук инде үзебезнең модницаларыбыз, югысаң безнең матур киемнәребез бүген көндә бик актуаль. Чөнки аның бизәге дисеңме, аның кию рәвеше дисеңме, аның һәрберсенең бит үзенең бар нигезе, менә шул үзебезнең шул нигезен саклап, аны билгеле үстерергә кирәк. Яшьләргә бүгенге көндә миңа калса иң беренче чиратта менә үзебезнең мәдәниятебезгә, мәдәниятебезне таныту, күрсәтү, аның байлыгын күрсәтү һәм аңа иң мөһиме горурлык хисе тудыру кирәк. Горурлык хисе тудыру өчен аны популярлаштыру. Безнең популярлаштыру бүгенге көндә юк дәрәҗәсендә. Чөнки китаплар алар билгеле китапханәләрдә 1-2 экземпляр гына 500 безнең тираж белән генә чыга. Аны киң дәрәҗәгә тарату кирәк. Һәрбер мәктәпнең китапханәсендә булырга тиеш. Һәрбер район китапханәсендә булырга тиеш. Безнең чыгарган китапларыбыз. Икенчедән, инде электрон варианты белән дә мөмкин инде аны чыгарга. Икенчедән, мәктәпләрдә, балалар бакчаларында кичкенәдән үк безнең үзебезнең шушы байлыгыбызны, мирасыбызны күрсәтү бик мөһим. Шул вакытта гына без киләчәгебез булыр дип уйлыйм. Чөнки ихтияҗ булмау бүгенге көндә бик зур проблема. Инде ул безнең һәрбер төбәктә һөнәрчелек традициялар бар. Мәсәлән, Мизәле районында Дәүек, Югары Тәкәрмән, Түбән Тәкәрмән авылларында әле хәзерге көндә дә менә өмәләр үткәрәләр, йон өмәләре дип атыйлар алар аны. Ирләү юкка чыгып бара. Мизәле районында без килеп кердек, бәбкәләр саклап утыра бер әби. Безгә ул бик кызык тоелды, хәзер кызык тоела. Ул чынлап торып та һәр өйдә булган ирләү булган, җын эшкәртү, ул гадәти булган. Безнең өчен хәзер гаҗәп тоелды. Авылда бер әбинең шулай утыруы. Аннан инде шулык Мизәле районында бик күп келәмнәр бар. 80нче елларда алар Россия күләмендә үтә торган булган ул ВДНХ дип аталган инде Российская выставка народного хозяйства, халык хуҗалыгы казанышларының күргәзмәләрендә катнаша торган булган шул келәмнәр. Ни кызганыч, менә шул келәмнәр хәзер бүгенге көндә я умарта ябып куялар, яки базларын ябып куйганнар. Стенада яки идәндә күрү бик сирәк күренеш булды. Безгә сандыктан алып, шундый мирас итеп кенә күрсәтә алдылар. Аны менә үзләренең диварларга кую ихтияҗы юк. Югысаң Иран келәмнәре, Төркмән келәмнәре Мәскәүләрдә, зур шәһәрләрдә, чит илләргә барсаң да шул кадәр зур кыйммәткә ия. Менә шуның үзебезнең кыйммәтен күрсәтү җитми дип уйлыйм. Билгеле, монда без төрле яктан эшләргә кирәк. Фән галимнәр дә, шулай ук укытучылар, матбугат
хезмәткәрләре дә зур өлеш кертә. Радио, телевидение шулай ук. Телевидениедан без бик күп әйберләрне күрәбез. Әйтерсез, аны бер кеше карый дип, әмма реклама ул бер генә секунд, бер генә минут эчендә бик күп кешенең ул күңелен яулап ала. Ни өчен без үзебезнең телевидениедә менә шушы үзебезнең казанышларыбызны, Казанда безнең шундый остаханәләр бар хәзерге көндә. Чиратка бастылар безнең хәзер күн эшләү буенча матур безнең аяк киемнәребезне эшләүче шундый остаханалар бар. Индивидуаль рәвештә килеп эшлиләр. Магазинда тезелеп торганы билгеле бер хәл, инде индивидуаль рәвештә кием салымны тегү яки аны эшләү икенче мәсьәлә. Менә хәзер шундый ихтияҗ туды. Мин үзем менә заказ биргәндем, 2 ел көтәм, инде әле заказны алганым юк, чөнки ихтияҗ зур. Аларга шулай реклама бирергә кирәк. Безнең Казан художественное училище бик күп сәнгать белгечләре чыгарды. Алар арасында хәзер безнең керамик осталары да бар. Шулай бар күннән эшләү осталары да бар. Алар эшсез йөриләр. Чөнки ихтияҗ юк. Ихтияҗ булсын өчен билгеле халыкка аны күрсәтү кирәк. Реклама бирергә кирәк. Реклама бик сай дип әйтер идем. Рәхмәт. Хәзер инде üstüp koyasım kile. Менә бу әлеге китапларны безнең чынлап та аларның электрон вариантларын хәтерләсәгез безнең академиядә Тадзит платформасы барлыкка килгән иде. Ул Тадзит платформасының ахырында китапхана дигән бүлек бар. Бу китапханадан бу хезмәтләрнең электрон вариантларын алырга мөмкин. Рәхмәт, журналистлар. Рәхмәт итегез. Татар-информ Рәшидә Кыямова. Минем ике сорау. Беренчесе, менә сез әйтеп киттегез бит инде 2013 елда сез Иранга барып, анда татар авыллары барлап кайткан идегез, әйме? Менә шундый күләмле чит илләргә экспедиция көтеләме якын арада? Һәм икенче сорау. Менә мин беләм, сез узган елны менә Минзәлә Мөслимгә бит чыктыгыз, әйме? Ул вакытта информация биргәндә сез әйткән идегез, соңгы экспедиция моннан 40 ел элек булган дип. Менә шул 40 ел элек булган экспедиция белән хәзерге экспедиция аерыламы? Менә ул вакытта бит инде Шипши Совет чорыймы? Менә халык авыз иҗаты дисәк тә бит инде халык авыз иҗатында халыкның фикере, халыкның тормышка карашы чагылыш таба. Менә алар ничегрәк булды һәм хәзер ничегрәк? Хәзер барбер теге ничек дип әйтим инде, ирек бит инде. Кеше нәрсә уйлаганын әйтә ала. Ул вакытларда менә мондый Совет чорында үткәрелгән экспедициялар күпме дәрәҗәдә алар объектив дип әйтим инде менә шундыйрак. Гомуми планда әйткәндә менә беренче соравыгыз буенча нәкъ менә бүгенге быел һәм икенче елга гына безнең әле тыңласагыз сөйлим. Быел һәм 19 елда гына чит илгә экспедицияларыбыз планлаштырылмый. 20 елдан соң Алла бирса, әле 20 елның экспедициялары планлаштырылмаган, ул вакытка исәпләр юк түгел. Чит илгә юк түгел, ләкин әле төгәл генә әйтү авыр пока кайсы якларга икәнлеген. Чөнки әле үзебезнең планлаштырылган Россия территориясендәге татарларыбызның күпләштергән җирләрендә йөргән трасса шактый күп. Менә аның турында Мөслим Минзәлә турында безгә конкретрак Рауза Рифкатовна әйтеп битәр. Ул шул экспедициядә катнашкан кеше буларак. Ләкин гомуми яктан гына караганда, менә мондый гомуми генә әйтеп караганда, шундый бер әйбергә игътибар итәргә кирәк. Теге вакытта Совет вакытында ул Совет заманы булса да, әле ул вакытта яшәгән кешеләр арасында үзенең бабаларының борынгы традициялары әле онытылып бетмәгән була. Ул вакытта мин уйлыйм, халык фольклор әсәрләрендә табу бүгенге көнгә караганда күпкә җиңелрәк булган. Хатırlы халык әле хәтерләгән, елларны саклаган. Нинди генә бәйрәм булса да, ул әле бабалар юласы белән үткәргән. Гәрчә инде Совет ягына үзгәреп барса да. Мөслим Минзәлә ягына килгәндә Рауза Рифкатовна әйтеп битәсезме? Менә сез бик кызык сорау бирдегез. Опять проблемалар турында сөйләргә мәҗбүрбез. Бүгенге көндә безнең татар традициялары ул горыф-гадәтләр, бәйрәмнәр белән бәйле. Йолаларыбыз саклана икән, димәк, аның йола ничек баруы саклана. Йола ул билгеле бәйле безнең шулай көнкүрешебез белән бәйле. Абыстайны чакырасың, абыстай стәлгә ничек кыйла, сөлге кыйла. Сөлге булырга тиеш бизәкле, хәзер магазиннан алып кыялар.
принципы гына сакланган. Әле ул бизәк мөһим булган. Мәетне күмү шулай йоласы, шулай ук сөлгеләр, тастымаллар булган, аның бизәге булган һәм аның мәгънәсе булган. Бүген инде алар югалган, аны автоматик рәвештә генә илгелектән шулай булган дип кенә куялар, яшь буын, чөнки аның илек ничек булганын бик белми. Шулай ук безнең сабан туйларда да шулай. Никах, хәзер никах уку бит бик популярлашты. Никах үзенең шулай ук йолалары бар. Никах киеме. Шул ук вәгъдә сөлгеләре булган. Вәгъдә кулъяулыклары булган. Менә алар бик сөендерде, әле алар менә Мөслим районында шулай ук сакланып калган. Бик сирәк күреш, әмма алар чырый. Шулай ук туйларда бизәкле, мәсәлән, электән бит инде кәләш йортны бизитергән булган. Бер апа сөйләде, безнең әни 12 метр алъяпма. Безнең ул алъяпма дигән сүзне хәзер белмибез дә. Алъяпма ул салфетка русча. Алъяпма 12 метр алъяпма. Кичкенә генә бүленгән түгел, 12 метр. Чөнки ул безнең яшәү рәвешебезне күрсәткән. Безнең бергәләп, җыйнаулап табын артында түгәрәк өстәлгә утырып сөйләшүебезне аңлаткан ул шул алъяпма. Шуңа күрә дә ул бүленмәгән. Бүген инде аны белми халык, ни өчен шулай булганын. Һәм башкалар. Безнең Сабантуй шулай ук үтә. Сабантуйга яшь килен мәҗбүри булган ул. Һәрбер төбәктә яшь килен чыгарга тиеш булган үзенең билгеле ул иң матур сөлгесен, иң матур яулыкны, үзенең түрләмәсен, кашагасын чыгара торган булган. Һәм инде бүген миңа сөендергәне шул булды. Менә минем әни минем кияүгә чыкканда чаршау тукыган иде. Мин дә үзем кияүгә чыкканда кызыма шулай ук чаршауны шигеп бирдем. Менә шушы минем үземнең шигелгән дип күрсәттеләр. Һәм буыннан буына килә шундый легелектән шулай булган. Буыннан буынга һөнәр ияләренең, осталарның билгеле усуллары дибез инде, эшләү усуллары легелектән күчеп килгән һәм ул үсеп килгән. Менә хәзер бүген көндә шул чылбыр өзелмәсен дигән теләк бар. Һәрбер төбәкнең осталары аларны күрсәтү бик мөһим. Шуңа күрә без менә башка экспедицияны аермалы буларак беренче мәртәбә осталарны зур кыйммәт итеп, зур мирас итеп, аларны зур хәзинә итеп күрсәтеп, һәрбер китапка без менә сәнгать белгечләре элеккеге торышын таблица рәвешендә элек ничек булганын күрсәтәбез. Аның безнең гасыр чорында, совет чорында ничек дәвам иткән ул, аның эволюциясе шуннан да күренә. Менә Актаныш буенча мин гасыр башында Касалапов дигән безнең галим Казан губерниясен, Уфа губерниясен өйрәнгән булган. Ул бөтен кәсепләрне дә күрсәткән. Һәм менә шуннан күренгәнчә без инде күрәбез бүгенге көндә току сәнгате юкка чыкты, ювелир сәнгате юк, ташны кисү юк. Инде бүгенге көндә чигү сәнгате генә сакланып калды, дөресен генә әйткәндә. Профессиональ сәнгать турында сүз әйтмим. Халыкта юк. Һәм ихтыяҗ да битеп бара, чөнки бу төбәкләрдә, районнарда безнең кәсепләрне үстерү проблемасы гомумән бүгенге көндә куелмаган. Ул йон эшкәртү, тире эшкәртү, күннән ниндидер ясалмалар ясау, ул хәзер ят әйбер кебек күренә. Элеклектән безнең сатып алу булмаган. Һәрбер авылның үзенең булган остасы, күрше тирәдән алган үзенең кайсы нидә белгечлекләре булган, үзенә күрә специалистлары дибез инде бүгенге көндә. Һәм шуңа мөрәҗәгать итә булганнар, аралашып яшәгәннәр, ярминкәләр үткәргәннәр, һәр төбәкнең танылган ярминкәләре, базарлары булган, шунда чыгарып татырган булганнар. Нишләп безгә менә бүгенге көндә шул базарларны тырзмаска кирәк, район үзәгендә генә булса да. Роза ханым, кызганычка каршы безнең вакыт бетте дип менә хәзер коллегалар да әйтәләр, безнең бик күп сүзләр калды. Әйдәгез мондый пресс-конференцияләрне сезнең белән, сезнең институт белән үткәрелә торган матбугат конференцияләрен даими итик. Һәм даими очрашып сөйләшергә кирәк, чөнки минем үземнең дә бер соравымны да биргәл бирмәдем сезгә, дөресен әйткәндә.
мен инде алга таба ул чагында бераз гына әйтеп кенә китәсем китә. 2018 елгы экспедициялар турында гына сүз әйтеп китеп, ул экспедициялардан кайтканнан соң бәлки тагын бер очрашырга кирәктер дигән әйтәсем килә. Быел безнең институт планлаштырыла Башкортстанның тагын бер районына экспедиция, Киров өлкәсенә экспедиция үткәрергә җыенабыз һәм Иркутск өлкәсенә. Иркутск өлкәләренә экспедициялар планлаштырыла. Хәзерге көндә әлеге өлкәләргә караган сакланган архив материалларын өйрәнү, фәнни әдәбиятны туплау, барлау, алардагы материалларны өйрәнү эше инде башланып китте һәм маршрутларны билгеләү эшләре бара бүгенге көндә. Рәхмәт. Рәхмәт. Хөрмәтле коллегалар, матбугат конференциясын төгәллибез. Рәхмәт. Коллегалар, bir sözünü әйтим әле. Хәзер учетная тревога була, куркытып калмагыз, ярамы. Сезнең сораугыз Нишәгәннәр? Нәрсә? Кемнәр үчәгән? Алар китапта чыгарды инде. Белмим инде, моны нәрсә әйтергә штабы. Мөмкин чыгарды, күргәнсездер. Антропология буенча Башкортстанда яшәгән халыкның Татарларны башка халыклар дисезме?